әле. Ой, күлмәгең бик матур. Күпмегә төште? 400 меңлек күлмәк минеке. Көннәр сиңа гашыйк булдым, Гашыйк булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашлы синең, Наз булганга яшәвем ямьле дә. Яратам мин сине, җаным, Бар назымны бүләк итәм. Бу костюмны минем өчен Валентин Виташкин ие разработать һәм тектерде минем өчен специально. Ахматовны күрәм, тормыш иптәше Ландыш киендерә, әзерли. Татар җырына. Нинди, ничек кәефләр, Илдар? Сөйләп кит әле. Әйбәт, менә тирләп пештек, янып килеп. Дулкынланабыз. Ахмаев үзе. Мөнир, син ничәнче барсын аласың быел? Салам алейкум. Җиденче алтын барс алырбыз булачак быел. Мин бәби белән утырганда өйдә, миңа өйгә китерделәр барсны. Шуңа күрә мин һәр елда катнаштым инде. С доставкой булган инде бу. С доставкой, с доставкой. Бу ел кайсы җырыгыз белән чыгыш ясыйсыз? Тынычландым дигән җыр белән Зифа Нагаева сүзләре һәм Зифа Нагаева музыкасы инде бу. Алла бирса, менә хәзер икенче бүлек башланырга тиеш кайсы. Без чыгабыз дип. Әзерләнеп беттек. Менә сезгә дә өлгердек, сезнең белән дә аралашып алырга өлгердек. Да, Хания апа, ничек татар җыры? Сөйләп китсәгез иде. Татарча, татар җыры, татарча. Аллага шөкер, менә үземнең балаларым белән, оныкларым белән татарча сөйләшеп, татарча җырлап бәйрәм итеп йөрибез әле.